1947 елда ук Берләшкән Милләтләр Оешмасы Израиль белән Фәләстингә аерым дәүләтләр буларак хокуклар бирү турында карар чыгара. Ләкин ул бүгенгә кадәр тулысынча үтәлмәде, ди Шәрык дөньясы белгечләре. Без бу атнада якын көнчыгыш илләрдәге сәясәтне яхшы күз аллаган галимнәр белән аралаштык. Алар Фәләстин белән Израиль арасындагы конфликтның шишмә башы һәм аның ни өчен нәкъ менә хәзер куерып китү сәбәпләрен фаразлады. Берләшкән Милләтләр Оешмасы 47 елда шундый карар кабул итә, мондый дәүләтләрне барлыкка китерү. Чөнки без беләбез, икенче бөтен дөнья сугышыннан соң яһүдләр шактый зыян күрде һәм киләчәктә мондый зыян булмасын өчен алар өчен аерым бер дәүләт төзеп бирергә. Шушы карар гамәлгә ашу белән икенче көнне үк дип әйтергә була, гарәп илләре Израильгә каршы сугыш башлады. 5 ил Мисыр, Иордания һәм башка илләр Израильгә һөҗүм итте һәм үзләренең шушы карар белән ризасызлыгын шулай белдерде. Чөнки аларның фикеренчә бу җирләрдә беркайчан да яһүдләр яшәмәгән, бу саф гарәп җирләре, монда гарәпләр яшәргә тиеш. Менә бөтен Израиль, хәзерге Израиль дәүләтенең тарихы ул менә шу сугышлар белән башкарылган. Шуңа күрә инде менә бу конфликт бара, туктамый, дәвам итә. Менә бу шул ук Фалестин халкы, газ секторы халкы, алар мөмкин түгел, аларның өчен яшәү алга таба мөмкин түгел. Чөнки алар чынлап та менә хәзер менә ул ниндер теге купшы сүз түгел, сүз ичендә әйткән түгел, концлагерь дип әйтсәк, шундый шартларда яшиләр. Сусыз, электриксыз, медицинасыз, дарусыз һәм башка бик бөтен яктан да аларны билеп алганнар, алар бер кайда диңгез ягыннан да чыга алмыйлар, Мисыр ягыннан да чыга алмыйлар. Менә бу законлы рәвештә хәл итмичә моннан туктатып булмый. Берләшкән Милләтләр Оешмасының Иминлек советының карары дистә еллар дәвамында үтәлмәде. Шуңа күрә бу карар үтәлгәч очракта гына бу конфликт Израиль белән Фәләстин арасында уңай хәл ителәчәк. Берләшкән Милләтләр Оешмасына хупланган принципларына нигезендә Фәләстин дәүләтен дәүләт буларак танырга тиешләр. Шул вакытта гына дөньяда тынычлык булыр. Газа секторында үткән вакыйгаларны күреп барабыз. Ул спецслужбалар белән әзерләнгән махсус операция. Тикмәгә генә сугыш алай бик көчле башланып китми. Монда бик зур хәзерлек күрәбез. Монда парапланнар белән очучы махсус кешеләр дә булган. Бу әзерлекне Газа секторында гына әзерләп булмый. Газа секторы ул бик шундый нечкә урын, бик шундый сизгер урын, анда шундый провокацияларны башкарып җибәрү бик җиңел. Ике дөнья бер-берсе белән хәзер көрәшә дип әйтергә, көнбатыш һәм көнчыгыш дөньясы. Элек ниндер Советлар Союзы вакытында шул гарәп илләре, Африка илләре алар карыйлар иде. Нигә Мәскәүгә, Советлар Союзына ышанып, ул яктан безгә ярдәм килешә һәм ярдәм бар иде. Хәзер дә вакытта менә буларның бу халыкларның хәзер көче дә үсте, менә ышаныч та үсте үз кешеләренә. Чөнки алар күрәләр, Россия илкегечә Советлар Союзы кебек үзенең хокуклары өчен, үзенең статусы өчен, дөньядагы статусы өчен көрәшә, уңышлы көрәшә һәм менә бу ярдәмне сизеп, алар да үз хокукларын сорый башладылар хәзер.